Dostlar, biz bugün җиңү көненә багышланган менә шундый матур кул эшләнмәсе ясарбыз. Dostlar, бу кул эшен ясар өчен безгә кара һәм кызгылт сары төстәге төсле кагаз, гади карандаш, суши таякчыгы, кайчы, җилем карандаш, сызгыч һәм ак кагаз бите кирәк булачак. Ак күгәрчен рәсемен ясауга керешәбез. Безгә үзебезнең кулыбыз ярдәм итәчәк. Аны ак кагаз бите өстенә куябыз һәм гади карандаш белән кулыбызны әйләндереп чыгарабыз. Менә шундый кул сурәте килеп чыкты. Хәзер баш бармак урнашкан җирдә кошның томшыгын ясыйбыз. Аның койрыгын, канатларын билгелибез. Менә шундый күгәрчен килеп чыкты. Хәзер кагаз битен бөклибез һәм кайчы ярдәмендә кисеп алабыз. Бер кисүдә 2 күгәрчен килеп чыгарга тиеш. Кайчы белән эшләгәндә сак булыгыз. Үзегезгә авыр булса, әти-әнигездән ярдәм сорарга авырсынмагыз. Безнең күгәрченнәребез әзер, хәзер без бөтен җиңү бәйрәменең атрибуты булган Георгий лентасын ясауга күчәбез. Моның өчен без кызгылт сары төстәге төсле кагазны алабыз һәм 2 сантиметр ярым калырлык итеп билгеләп куябыз. Билгеләнгән җирләребезне тоташтырып, тасма ясыйбыз. Хәзер тасманы һәр өлеше 5 мм булган 5 өлешкә бүләбез. Бу өлешләрне дә сызып бетерәбез. Менә шундый буй-буй сызыклы тасма килеп чыгарга тиеш. Хәзер кайчыны алабыз һәм аны кисәбез. Кара төстәге төсле кагазны алабыз һәм киңлеге 5 мм булган 2 тасма билгелибез. Кайчы ярдәмендә бу нечкә тасмаларны да кисеп алабыз. Менә шундый 2 нечкә тасма килеп чыкты. Хәзер җилем карандаш ярдәмендә кара тасмаларны кызгылт сары тасмага ябыштырабыз. Дуслар, сезнең әзер лентагыз булса, бу өлешен ясап тормасагыз да була. Дуслар, кул эшләнмәсенең барлык өлешләре дә әзер булды. Аларны бер-берсенә ябыштыра башлаганчы, салаватикларның матур җырларын тыңлап үтик әле. Билен кысып булган, диләр бигрәк унган,
Бу җыр сезгә ошагандыр дип өметләнәбез. Без дәвам итәбез. Җилем карандашны алып, күгәрченнең бер өлешен икенче өлешенә ябыштырырга керешәбез. Ике өлеш арасына агач таякчык тыгып калдырырга да онытмыйбыз. Гади карандаш белән күгәрченнең күзләрен дә ясап куябыз. Тынычлык алып килүче ак күгәрченне Георгий лентасы белән дә бизәп куярга онытмыйбыз. Кул эшләнмәсенең өлешләре бер-берсенә яхшырак ябышсын өчен, аларны бармаклар белән тотып торырга да мөмкин. Менә шундый матур күгәрчен килеп чыкты. Ул безгә җиңү бәйрәмендә генә түгел, башка көннәребездә дә тынычлык, иминлек һәм бәхет китерсен.